Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, хәерле җомга кичләре белән сезне чирата тапшыруыбызны башлыйбыз. Бу елгы яңгырлы, салкын җәйнең бүгенге кәефе яхшы якка үзгәргән. Кояш елмая, көн җылы, үзебезнең дә кәефләр күтәренке. Чөнки бүген Әлмәт шәһәре Сабантуе. Сабантуе татар халкының бәйрәмгә күчкән милли йоласы ул. Аның тамырлары Идел Болгар ханлыгы чырларына барып тоташа. Ул вакытта бу бәйрәм уңдырышлылык йоласы булып үткәрелә торган була. Игенченең мул уңыш алу теләкләрен илаһи көчләргә җиткерү ниятеннән туган бу бәйрәм буыннардан буыннарга күчеп безнең көннәргә кадәр килеп җиткән. Хәзерге Сабантуе халкыбызның хезмәт сөючәнлеген, күр күңеллелеген чагылдыра. Безнең үзенчәлекле гадәтләребезне, бай рухи мирасыбызны гәүдәләндерә. Сабантуе шулай ук кардәш ру, нәсел-нәсәп, дус иш, күрше-күләнне газиз туган якта күрештерә, изге туфракка җыя торган бәйрәм дә әле ул. Бүген дә милли бәйрәмебезгә дөньяның төрле төбәкләрендә яшәүче әлмәтлеләр, мәртәбәле кунаклар, сәнгать әһелләре килгән иде. Көтеп алынган көн, бәхетле очрашу мизгелләре, күңелләргә дәрт истәгән җыр һәм моң тавышлары. Сабантуе бәйрәменә халыкны җәлеп итәрлек, кызыксындырырлык сюрпризларны еш әзерлиләр. Быел да алар шактый иде. Килгән кунаклар мәйданга кергәндә үк үзләренең телефон номерларын язган кагазьләрне махсус тартмаларга салып калдырдылар. Бәйрәм тәмамлану алдыннан алар лотерея билетлары кебек уйнатылып, 30-дан артык кеше зур, кыйммәтле бүләкләргә ия булдылар. Шулай ук үзәк мәйданга килүчеләрне яңа авыл хуҗалыгы техникасы күргәзмәсе, милли ишегалды күренеше, күп санлы сәүдә нокталары, балалар өчен махсус уен мәйданчыклары булдырылган иде. Түбән һәм югары мәйданнарда олылар һәм кешеләр арасында милли уеннар һәм спорт ярышлары узды. Быелгы Сабантуе гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне белән туры килгәнгә, шул көнгә бәйле аерым мәйданчыклар да оештырылган. Аларда рус, татар, чуваш, удмурт һәм марый халыкларының туй йолалары күрсәтелде. Район башлыгы Айрат Хәйруллин Сабантуе кунакларын, авыл хезмәтчәннәрен ихлас күңелдән бәйрәм белән котлады. Аларга сәламәтлек, иминлек теләде. Бәйрәм кунаклары арасында Татарстан премьер-министры урынбасары, сәүдә һәм сәнәгать министры Альберт Кәримов та бар иде. Ул республикабызның президенты Рөстәм Миңнехановның бәйрәм котлавын укыды. Кунакларны бәйрәм белән котлады. Сабантуеның тагын бер күркәм традициясе ул районның алдынгы хуҗалыкларын һәм хезмәт кешеләрен бүләкләү. Ел батыры исемен Такарликов исемендәге хуҗалык алдынгысы Радион Кырышбаев яулады. Иң яхшы хуҗалык диеп Актау хуҗалыгы билгеләнде. Район күләмендә уздырылган иң төзек, чиста һәм матур авыл җирлеге бәйгесе нәтиҗәләре буенча Миңлебай, Васильевка, Нәдер, Кишүчат, Борискина авыллары бүләкләнде. Заслуженный работник сельского хозяйства Республики Татарстан Горохов Александр Петрович. Сабантуеның яме атларда. Күңелләрне җилкендереп чапкан атлар бәйрәмгә кабатланмас ям өсти. Быел ярышларда Татарстан һәм Башкортстан Республикасы районнарыннан 60-тан артык атта оста йөрүче катнашты. Атлар белән хозурланырга дип килгән халык башта Әлмәттәге балалар һәм яшүсмерләрнең Тулпар дип исемләнгән ат спорты мәктәбендә тәрбияләнүчеләр чыгышын карады. Үзәк мәйданда көн узын җыр бию тынып тормады.
Казан, Түбән Кама, Башкортстаннан килгән җыр һәм бию төркемнәре, үзебезнең Әлмәтем, Мириданс бию ансамбльләре, төбәгебезнең үзешчәннәре, балалар, Әлмәт драма театр артистлары катнашында куйган тамаша берсе артыннан икенчесе алышынып торды. Тамашачы күренекле эстрада җырчылары Айдар Галимов, Илсия Бәдердинова һәм Радик Юлъякшин чыгышларында бик җылы кабул итте. Ayrıla тамашачыларны гомумән чагыштыру дөрес әйбер түгел, әлбәттә. Но алайда әйтергә кирәк, солидный, интеллигентный халык булганлыкка күрәдер. Инде алар ошаса да кул чабалар, ошамаса да чабалар, шуның өчен рәхәт җырларга. Рәхәтләнеп чыгабыз. Юк, акыллы халык буларак, ошамаса жәлләп булса да кул чабалар. Шуның белән рәхәт. Аннан соң өстәп әйтәсе килә, быел Сабантуйлар сезоны башланганнан соң да, ялгышмасам 7-нче микән Сабантуйны эшлим. Бер авылда да, бер район шәһәрдә дә мондый һава торышы булганы юк иде. Прямо по заказу. Әлмәт инде малай, менә тикән эшләтәсең инде. Матур һава торышы да матур, хәтта. Шундый матур грандиоз бәйрәм бара. Мин Әлмәт Сабантуйында ялгышмасам 4-нче тапкыр катнашам. Бик югары дәрәҗәдәге, бик профессиональный Сабантуй. Сыйфатлы. Беләсезме, моннан бер 5-6 еллар элек Казан эчендә утырып, артистларның сөйләшкәннәренә игътибар иткәндә әйтәләр иде. Мин зур җырчы, мин бер вакытта да авылларга бармыйм, мине күрәсе килгән кешеләр үзләре килеп карасыннар әле менә Казанга дип. Бөтенесе кубарылып чыгып киттеләр, бәләкәй генә авылларга да баралар, ашыйсылары килә. Мин дә шулар шутында йөрим, мин һәр вакытта да авылларда чыгыш ясап бирдем, шуның өчен. Бүгенге көндә татар халкының сайлау мөмкинчелеге бик зур. Артистларга килгәндә бөтенләй зур. Гастрольләр үзләренең сольный концертлары белән йөри торган артистлар да байтак, бик күп. Менә шулар арасыннан менә мине хөрмәт итеп килгәннәре өчен Ходай үзләрен меңе белән үзләренә кайтасын, зурласыннар. Мин гел әйттем, минем концертка гел акыллы, солидный, элитный кешеләр генә йөриләр. Аның тигендиләр мине гомергә аңламады да, аңламаячак та. Миңа акыллылар кирәк, үземнекеләр кирәк. Шуның өчен минем концертка йөргән кешеләрнең вкуслары әйбәт йөрсеннәр. Сәламәт булсыннар. Бусы шаярып кына әйтәм. Мин илләребез тыныч. Бала кайгысы бирмәсен Ходай тәгаләкәем. Ризыктан айырмасын, сәламәтлектән акча тоже булып торсын, мешать итмәйме? Сәрәфәт. Ишелеп төреп торсын, акча астыннан чыга алмыйча интегеп ятсын халык штоба, тыпыршынып кайларга гына туздырып бетерим микән дип. Барысы да алар уйлаганнан күпкә яхшырак килеп чыксын. Мен чын күңелдән әйтәм. Мин изге теләкләр, сәламәт булсыннар. Тамашачыларның акчасы күп булса, безгә дә килеп торалар дигән сүз. Аларга агып торса, безгә дә тамып торачак, шуның өчен бәхет, сәламәтлек, байлык. Всё. Барда нормально булачак. Менә Илсия әйткән иде дирсез. Мыштан акча яратам, акча мине яратмый. Күпмәгә тырышсам да, бер тиенгә дә артмый. Şeref karim küsege akşa dolmay. Dün boya yallansam da nigedir bayak olmay. Bağlayın da bulmanaş, sabalarda dolmanaş. İşmezsem birer abıyan kazanda oturmanaş. Bağlayın da bulmanaş, aktanışta dolmanaş. İşmezsem birer abıyan Әлбәттә мин өйгә кайткан һәм кайтам. Киләм һәм инде
Gilde Almatga borganda mana ko'ngilime rahat. Aslında kabut uyga qaytgan ham. Qavinde men albatta Almat tomoshasin bekda yaratam ham almatlar umid отдыхать. Aslında yağlaydılar konsertda gürleyler, yırlaylar, beyler. Endi aslında şu hattım men aslında Rus aytganda уважаю. Almat xalqini ham endi albatta bütün qallar, bütün rayonlar, Almat rayonlarında endi. Men bekda shodman. Polyaklarda bo'lganima. Aslında o'ldan qutlab ketdim kelib, unga bayrammi. Mana aslında bugün ko'p xalq yig'ildi. Barchada yig'laydi. Almatlar yig'laydi bile. Bizga endi isonlik, sog'lik, yilda o'shada birga bo'laylik. Yilda yaqin bo'laylik. Ha endi Alloh bersa, nishik bo'lsa ham konsertlarda ko'rishib turaylik. Baxtli bo'laylik. Avrimag'in. Almat qalsında bizning avtorlar da var. Bu Almatda endi bizning irlar degan yerda chiqdi. Ha endi ularning avtori Almatda yashaganlar ol endi Hamidin Nayrat Xayriddinov endi albatta Nafisa Sirjanova. Ham asabda Alloh ersa Almatda tag'in motor jirlar to'g'rini men bekda ashalam. Rahmat. Bilen beyan birilmi il yazmışı inlerindeyken yaşam kapka irler bölenmi eriye gitme yaşını kim tügen yegirmeden tüben isteni kalgan gameller ezgeyken yıllar gına kartlam istemi. Işanışlı kişi bula Malaşakta babay bulaşta İriye gitme yaşını kim tügen Yegirmeden tüben isteni Kalgan gameller ezgeyken Yıllar gına kartlam istemi.
Пәһлеваннарыбызның берсе дә сынатырга теләми. Шулай да милли көрәш тамамланды. Үзәк мәйданда быелгы Сабан туена йомгак ясап, җиңүчеләр билгеләнде һәм бүләкләр тапшырылды. Абсолют батыр дип быел да Ильяс Галимов табылды. Ул тәкә һәм машина белән бүләкләнде. Иң күңелле, иң көтеп алган бәйрәмнәрнең берсе булган Сабан туе һәр кайсыбызга күтәренке кәеф, шатлык, куанычлар китерсен. Игеннәребез дә шаулап, күкрәп үссен. Уңыш мулдан булсын иде. Быелгы Сабан туйлары да күңелләргә ял, җаннарыбызга шифа, йөрәкләребезгә кодрәт истәп узып та китте. Ил көннәребез имин, үзебез исән сау булып, киләсе Сабан туйларында бергәләп ял итәргә насыйп итсен. Сау булыгыз.